Ehning şəpləri, tatar yaşları, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Ehning şəpləri, tatar yaşları, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Мен сені аңладым, демек ертеге бірінші параға барырға керек. Yok, нешегенде ертеге тапшырылған рефератыны. Неге әлі оқу башланаға 2 отнығына ауызды бейді, нешінде рефератлар енді ол. Ярар. Давай, ертеге қадар. Уф, енді мен сен ошонды қызығам, Руслан. Нәрсеге? Мен қара, сен оқырға жүрмейсің. Сеңа үй ішлері ішіге керек ме? Рефератлар язмайсың, курс іші язырға керек ме? Мені үйе қойдасың, нәрсе тілейсің, шуны ішлейсің. Біріне біргеде вақытың бар. Шулпан, сен бит өзің оқуны сағынып көттің. Әлі оқу башланға 2 генә атна узды бит. Шул һәм шул 2 атна эчендә без бүтән семестр буе эшләргә тиешле эшләрне эшләгән кебек. Шулпан, дөресен әйткәндә, мин синең урында булырга кызыгам. Ничегенде минем урынга кызыгып була, әйтәле, син карашын. Соң синең бит хәзер иң шәп вакытың, студентлар белән бергә күрешеп, рәхәтләнеп йөри аласың дусларың белән. Бар булган җаваплылык синең уку. Укуың яхшы укысаң, шул җиткән. Инде төрле фестивальләрдә студентлар өчен оештырылган бәйгеләрдә катнаша аласың. Бик укыра барасың килмәсә, ял итәсең килсә, син иркенләп староста шалтыратып, мин бүген авырыйм дип әйтә аласың. Һәм бер көнеңә үзеңә ял аласың. Калдырып кара, син бер генә көнгә булса да безнең укуны. Шулпан, анысы үзеңнән тора инде. Дөресен әйткәндә, һәр вакытның да үзенең шәп мизгелләре бар. Мәсәлән, синең нинди мизгелләрең бар? Шулпан, әйдә без синең белән әлеге бәхәсне соңрак дәвам иттербез. Әлегә безнең тамашачылар белән эшләргә кирәк. Сәлам, дуслар. Сәлам. Эфирдә яшьләр тукталышы. Сезнең белән мәңге укудан башы чыкмаган Шулпан Һәм бер кайгысы булмаган Руслан. һәм без башлыйбыз. Әйдә, Шулпан, булай эшлик. Син үз фикерең буенча эшләгән вакытта күңелле вакыйгаларны саныйсың, әйме? Ә мин дә студент вакытта нинди күңелле вакыйгалар буласын сиңа әйтәм. Килештекме? Килештек. Руслан, син әзерләнә тор, чөнки мин һәр вакытта да бәхәсләрдә җиңәм. Һәм син моны бик яхшы беләсең. Ярый. Тамашачылар, без әлегә Шулпан белән бәхәскә әзерләнгәнче сез алдагы видеозма белән таныша торыгыз. Карыгыз. Укыйсы килми, эшкә барасы килми. Бәлки, уйнап алырга кирәктер. Нәкъ менә хәзер Казанда Уен Фест фестивале уза. Әйдәгез, киттек, утырмагыз. Уен Фест проекты традицион халык уеннарына багышланган беренче зур фестиваль. Әлеге проект кысаларында республикабызның әйдәп баручы театр артистлары шәһәр ишегалларында балалар белән халкыбызның шаян һәм күңелле уеннарын күмәк уйныйлар. Ел беренче тапкыр бу әле проект яңа барлыкка килгән генә дәвамлы булыр дип ышанабыз, чөнки бик кызыклы. Безнең инде бу көнгә көндә 6нчы тапкыр чыгыш ясабыз. Тинчурин театры, монда без генә түгел, башка театрларда катнаша. Һәм без үзебезнең халкыбызның, татар халкына түгел, инде бу шушы җирлектә яшәгән рус халкы уеннары да бар, чувашлык да бар, марныкта да бар. Шуларны элеккеге онытылганнарны янәдән чыгарып, бүген көн балалары белән бергәләп уйныйбыз. Аларга өйрәтәбез. Әлеге чара Казанда һәм республиканың төрле район шәһәрләрендә уза. Фестиваль каягына узса да, һәр чараның үз үзенчәлеге бар. Әлеге проектның әһәмияте элеккеге әби бабаларыбыз кайчандыр уйнап үскән уеннарны хәзерге яшь буынга җиткерү, әлбәттә. Инде аның күбесе уйный алмый. Садикта өйрәнсәләр дә балалар тора-бара ул уйный алмый. Безнең инде театрыбызның үзенчәлеге ул, әлбәттә, тере тавыш. Театрыбызның байысы алмаз элеккеге татар көйләрен башкара һәм дә инде балаларыбызның күңелен күтәрә. Исләр киләмдә иде. Менә шулай уйный бии үтә Уен Фест. Без уйнаган уеннар күп төрле һәм кызыклы иде. Сыбызгы, сукыр-тәкә, колакка кулак, түбәтәй, йөзек салыш уены, йөгереп тә, шаярып та өлгердек. Ильяс, сукыр-тәкә уенын әйдә бергә уйнап алабыз, әйдәме? Ребят. Син еракка китмә, ярыймы? Хәзер мин син тотам. Эй, олай ярамый, син бит еракка киткәнсең.
рәхәтләнеп уйнадык, күңел ачтык, ә без тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Руслан, син әзерме? Бер дә бер шылма Чулпан. Алайса, тыңла. Син кич белән эштән соң өйгә кайтасың, ләкин өй эше синең белән бергә ияреп кайтмый. Һәм син нәрсә телисең, шуны эшли аласың. Я синең Чулпан җәй буена каникул рәхәтләнеп ял итәсең, әле кыш көнендә ял итәргә мөмкинлек бирәләр. Ә син мәсәлән эшләгән өчен хезмәткә каласың. Син Чулпан әтиеннәр карамаганда әлегә. Бүтән булган бәләң шул уку, инде торыр урының шәп, өйгә кайткач ашарга пешерелгән, әле читтән килеп укучылар булса, аларга торак йорты да бирелә. Ярар. Әмма син эшең үз җае белән бара, һәм сиңа көчләп бернинди мәгълүматны үзләштерергә кирәкми. Синең очракта Чулпан, сиңа яңа мәгълүматны үзләштерергә укытучылар булыша, синең курсташларың, ә менә миңа үзем әзерләнергә туры килә гел. Ә синең мәсәлән эшең үз җае белән бара, һәм сиңа көчләп бернинди мәгълүмат үзләштерергә кирәкми. Чулпан, дөресен әйткәндә, белемне гомер буе тупларга кирәк. Ә менә сиңа ул очракта синең остазларың, укытучыларың, курсташларың булыша, ә миңа һәрвакыт үзем әзерләнергә кирәк. Так, димәк, сиңа Чулпан, син тагын... әле иркенләп үзең дусларың белән күңел ачып йөри аласың. Ә минем әйләнәдәге дуслар инде бөтенесе дә зур яшьтә һәм инде аларның җаваплылыгы күбрәк иркенләп йөри алмыйлар. Ярый, Чулпан, тагын Чулпан, әйдә тынычланыйк. Без әлеге бәхәсне бик зур алып бара алабыз, тик безнең бит тапшыру барганда онытмаска кирәк. Алга таба нәрсәләр дә безнең? алга таба безнең Илһам Лайф сәхифәсе. Карыйбыз. Хәтерләсәгез, узган атнада без сезгә татар яшьләре көннәре буйлап сәяхәт оештырган идек. Анда катнашучы иң кызыклы шәхесләрнең берсе белән бүген сезне якыннанрак таныштырасыбыз килә. Ленар Рахманов. Ул Мәскәү делегаты һәм ДТМның ветераны булып санала. Чөнки ул монда 2008 елдан бирле. Татар яшьләре көннәре ничәнче тапкыр инде үткәрелә һәм 21 тапкыр килгәннән инде бик күп еллар үткән. Менә ул вакыттагы татар яшьләре һәм хәзерге татар яшьләре нәрсә белән аерыла? Аерыла торган әйберләр дә бар. Гел шулай итеп тик тора торган әйберләр дә бар. Аерыла торган әйберләрдән ул гомумән кыяфәт әзрәк үзгәренә кебек, яңа тенденциялар әзрәк була. Ләкин гел үзгәрмәй торган әйберләр ул безнең монда булган кыйммәтләр, монда булган принциплар, шул милли тәрбия, башка милләтләргә дә тәрбия һәм ихтирам күрсәтү, яңа үрләргә омтылыш монда тәрбияләнә, яшьләрне бер-берсен белән дуслаштыра торган чаралар. Менә шулар бер кайчанда үзгәрми торган бер атмосфера монда бар һәм алар елдан ел дәвам итеп килә торган әйберләр. Шуңа күрә мин дә моны монда менә шушы әйберләрне яратып, монда бик килергә яратам. Менә татар яшьләре көннәрендә инде берничә ел рәттән проектларны тәкъдим итәләр. Менә син тәкъдим иткән проектларында да тулырак сөйләл. Мин тәкъдим иткән проект ул татарча cash flow дип атала, яки урысча әйткәндә денежный поток дигән уен бар. Татарчаның тәрҗемәсен хәзер менә сезнең алдында без аны ясыйбыз. Акча агымы дип әйтикме, акча агымы яки акча елгасымы. Бу уенны Роберт Кийосаки исемле бик популяр шәхес ясаган һәм ул финанс үзаңны арттыру буенча бик яхшы уен. Һәм бөтен дөнья күләмендә аны йөзләр, меңнәр кешеләр уйныйлар. Миллионлап кешеләр уйныйлар. Аерым лигаларда бар, чемпионатларда бар. Без дә аны Мәскәүдә оештырабыз. Һәм бер мәлне без аны инглиз телендә үткәрә башладык. Кем урысча яки башка телдә бер сүз әйтә икән, аңа штраф була. Һәм кешеләр телиме, теләмиме, үзе шул вакытта 3 сәгать буена инглизчә генә сөйләшергә мәҗбүр. Һәм без уйладык, карале. Без бит үз милләтебезнең телебезне дә әзрәк популярлаштырырга телибез һәм практикага кертергә телибез. Ни эшләргә икән монда? Һәм уйладык та, әйдәгез әле без аны татарча, шундый ук инглизчә уйнаган кебек, без аны татарча да уйнап карыйк. Һәм килеп чыкты. Кем татарча уйныйлар, һәм кем әгәр дә башка телдә сүз әйтә икән, аңа да штраф бирәбез. Шуңа күрә акчалата монда әзрәк ни булганда, кешеләрнең стимуллары күбәя. Һәм бу бит
Һәм монда теге берничек тә үпкә фәлән тегене юк, монда булай кызык өчен генә әйтәләр. Һәм шуны күрдем, менә татарларны акча белән берләштерергә була. Акча ярата торган халык булып Бик ярата торган халык бу, чынлап та. Акча бик ярата торган халык һәм бер-берсе белән үзара аралашырга, кооперациягә керергә дә ярата торган халык. Әлбәттә, инде ыгызыгылар да була торган хәл. Теге бер-берсен аңлап җитешмәгән хәлләрдә була, инде ансы да була торган хәл. Ләкин бу теге процентлары буларак әз була торган әйбер. Ансыз да әйбер аны теге 80 Паретта принципы бар бит, 80 һәм 20 дигән принципта 20% да бәлки анда брак килеп чыгар. Ләкин 80% аның тиешле дәрәҗәдә булачак. Синең проектыңның нинди плюслары бар гомумән алганда? Бу әйбердә беренчедән кешеләр финанс грамоталарын күтәрәчәкләр. Бу бер. Акча исәпләргә өйрәнәчәкләр. Икенчедән, менә аларның бүгенге акчалата сценарие кая аларны алып барачак. Алар шуны 3 сәгать буенча күрәләр. Менә ул нишли менә хәзер. Менә бүген тоткан аның сценарие менә 5 елдан соң, 10 елдан соң аны кая китерәчәк. Һәм кеше шунда без аңа да фидбэк та бирәбез. Өченче плюс монда. Син уен рәвешендә кешеләр белән партнерлыкка керә аласың. Алар белән бердәм кооперациягә керә аласың. Һәм уенда без аны өйрәтәбез. Ничек кеше белән сөйләшергә. Ничегрәк итсәң, ул синең белән партнерлыкка керер иде дигән фидбэк та бирәбез без аңа соңрак. Егетләр, кызлар, әгәр дә сез менә сезгә кэшфлоу биргән сыйфатлар ошады икән, аның результатлары, нәтиҗәләре ошады икән, акча саный белү, кешеләр белән аралашу, Бик яхшы сәләмсез акча саны бир. бай булырга, бай булу, һәм гомумән предприниматель, эшмәкәр фикерләвен үзегездә үстерергә теләсәгез, менә шушы кэшфлоу уйнарга килегез. Димәк, яшьләр, сезгә финанс яктан гамәлегезне арттырырга теләсәгез кэшфлоу, сезгә без уңышлар теләп калабыз шушы әлеге уенны оештыруда. Рәхмәт. Я, Руслан, сирен аш инде. Ничек таң атканчы күңел ачып, эшләп, билемне үзләштереп була? Бу Шулпан бик гади. Ничек инде бик гади? Шулпан, моның сире? Мин бик акыллы. Руслан, чыннан да бер лайфхак бар дип уйлаган идем. Менә син һәм акыл дигән сүзне гомумән бер җөмләдә кулланырга ярамый. Нигә инде ул? Руслан бит инде син. Син бит бер тапшыруда Greenpeace-ның нәрсә икәнен дә белмидең. Шулпан, туктале. Менә һәр мисән бер әйтәм. Дөньяда булган барлык белемне дә үзләштереп бетереп булмый. Иң мөһиме, үзең белгән хәтлесен кирәкле һәм вакытлы куллана белергә кирәк. Менә ул акыл дип атала. Руслан, син бит күп сөйләшдән башка бөтен берсе дә белмисең. Җиткән инде. Әйттем бит. Аны урынлыча куллана белсәң, ул да бик шәп була. Уф, әйдә, Руслан, хәзер минем һәм дусларым башын катырып торма әле. Әйдә безне киләсе видеоязма белән таныштыр. Дуслар, киләсе видеоязма белән сезне безнең хәбәрчебез таныштырачак. Русланның да җаны таптың бит син. Менә үзең күреп торасың икән, Шулпан. Күп сөйлисең, кешене ышандырасың. Тизрәк карыйк әле, карыйк. Сәлам, дуслар, минем исемем Инсаф, һәм мин сезне сәяхәткә чакырам. Нинди сәяхәт дисезме? Музей буенча. Әгәр дә сез музейда күңелсез дип уйлыйсыз икән, сез ялгышасыз. Анда шәп һәм мин сезгә моны дәлилләячәкмен. Киттек. Карантиннан соң кая барырга белмисеңме? Минем сиңа бер тәкъдимем бар. Ул да булса Татарстан Республикасының Милли музее. Озак тәнәфестән соң музей үз эшен яңадан башлап җибәрә. Һәм ремонттан соң сез монда яңартылган экспозициялар күрә аласыз. Бүген музейлар заманча җиһазландырылган. Мәсәлән, бу музейның һәрбер залында менә мондый интерактив экраннар бар. Бу экраннар аша сез үзегезгә кызык булган барлык мәгълүматны да белә аласыз. Әйдәгез тикшереп карыйк. Biz монда телне сайлый алабыз, әлбәттә ул татар теле. Һәм инде үзебезгә кызык булган мәгълүматны белә алабыз. Хәзер музейларда интерактив экраннардан тыш интерактив зоналар да бар икән. Кайчан әле без мондый йортларга кереп, андагы тормышны күрә алыр идек.
Әлбәттә, музейда гына. Бүгенге көндә музейда 1000-нән артык экспонат бар. Әмма моның белән генә музейның кызыксындыра торган әйберләре бетми. Тарихны үз күңеле аша сизергә теләгән кунаклар өчен биредә театраль куелышлар да бар. Бер бүлмәдә Казан ханлыгында булсаң, икенчесендә Советлар Союзында гади гаилә җылылыгын уртаклашырсың. Гомумән, үзеңә ни кызык, шунысы бар. Һәм чын Сөембикәне нәкъ менә музейда гына күреп була. Музейның яңа экспозицияларын иң беренче журналистларга күрсәтергә булдылар. Һәм бер журналист та битараф калмады. Татарстан Милли музее үз эшен 1895 елда башлап җибәрә һәм инде бүгенге көндә Идел буеның иң зур музейларының берсе дип санала. Бөек Ватан сугышы вакытында да Милли музей үз эшен туктатмаган. Нәкъ менә 1945 елда музей үзенең 50 еллык юбилеен үткәргән. Ә инде бүгенге көндә аңа 125 ел. Күңелгә үтеп керерлек, күз яшьләре чыгара торган сугыш турында җырларны да нәкъ менә бу музейда ишетеп була. Әгәр дә сез музейга барырга уйласагыз, ялгышмассыз. Монда олы кешедә нәни бала да үзенә урын табыр. Музей чыннан да үзгәргән. Монда килегез, үз күзләрегез белән күрегез һәм моңа инанырсыз. Руслан, синең укуга шундый җиңел караш. Син ничек укыдың соң? Юк, дөресрәге син гомумән укыдыңмы? Чолпан, дөресрәге мин укыдым һәм мин бик шәп укыдым. Ой, шулайдыр инде. Руслан, син укыдыңмы? Укыдым. Чолпан, мин студент чакта рәхәтләнеп укыдым. Аннары курсташлар белән бергә таң атканчы, күңел ачып йөргән чаклар да булды. Алар белән бергә җыелышып концертларда оештырган булды. Әле ул арада эшләп йөрергә дә җитештем. Олмай әйткәндә, бөтен бәйгеләрдә диярлек катнашып чыктым. Студент чагым мин бик якты, шундый теге истәлекле булып узды. Менә әйтәм бит инде укымадың дип. Ярар, менә алай юньләп укып буламы соң ул? Шул бәйгеләрдә катнашып, конкурсларда, Ничек дуслар булмасын белән диде йөреп. Чулпан, әлбәттә була. Бәлки син миңа да серне ачырсың? Так, ярый, ачырмын, тик әйдә, алдагы видеозымны караганнан соң. Тизрәк карыйбыз алайса. Дөньяда 100-гә якын йолдызлык бар, ләкин Татарстанда иң якты йолдызлык. Ни өчен дисезме? Чөнки Татарстанда йолдызлык иҗат нуры белән балкый. Хәзер мин сезгә аны исбатлыйм. Ул йолдызларны инде 20 ел эчендә Созвездие йолдызлык фестивале яндыра. Быел гына 10 зона сайлап алу турында 21 меңнән артык катнашучы катнашты. Жюри әгъзалары 3 меңнән артык номер карады. Нәтиҗәдә 5 мең суперфиналистлар. Алар 6 көн дәвамында биредә үз осталыкларын күрсәттеләр һәм барысында 5-легә башкардылар. Сезнең төркемегезнең исеме ничек? Хо. Sizin için Созвездие yıldızlık нәрсә ул? Безнең өчен Созвездие бик зур бәйрәм. Без бик озак тырышабыз һәм төрле биюләрне без әзерлибез. Бик көтәбез бу бәйрәмне, чөнки ул бик зур, бик шундый масштаблы. Һәм без тырышабыз җиңәргә. Сез биючеләр, димәк, биеп тә күрсәтегез инде, кызлар. Мин алай ук матур бий белмим инде. Әйдә киттек йолдызлар эзләргә, Сережа. Сәлам, Созвездиесенең өчен нәрсә ул? Сәлам. Ул күп дуслар, конкурс һәм шатлык. Әйдә әзрәк кенә сөйләп күрсәт әле, ничек син конференста чыгыш ясаячаксың. Әйдә. Хәерле көн, хөрмәтле жюри. Күзәтү элемтәсе ул Созвездие шәп. Тамашачылар өчен нәрсә кызык?
нәрсә кызы икәнен сез концертта беләчәксез. Сез аңлагансыздыр, созвездие йолдызлыкта катнашчылар үзләрен төрле яктан күрсәтәләр. Бийләр дә, матур сөйләшәләр һәм әлбәттә җырлыйлар. Сез созвездиедә бүген нишләячәксез? Җырлыйбыз. Җырлыйсыз. Нинди җыр җырлаячаксыз бүген сез? Үз агачым. Җырлап күрсәтәсезме әзрәк кенә булса да? Әйдәгез. Үз агачым, үз матур булыр. Ябалдашым, торсын чадыр булыр. Сөгене синең күләгәндә, рәхәт булсын монда килгәннәргә. Карагыз, дуслар, мин әйттем бит. Монда йолдызлар бик күп меңнән дә артык. Кызлар, бик зур рәхмәт сезгә. Мин бит әйттем сезгә, избатлыйм дип. Монда бийләрдә, җырлыйлар да, матур сөйләшәләр дә. Монда 100дән артык йолдызлык түгел, монда миллионнан артык йолдыз. Ышанмасагыз, карагыз. Шулпан, мен сеңа үземнең искитмәле укуым турында сөйләп киттем, сине таныштырдым, яшь чакта ниндирәк вакыйгалар булган. Менә синең уку ничек узасың, бүгенгә кадәр ничек укып килдең син? Бик зарланасың алайса. Ой, Руслан, менә мәктәп вакытлары ул минем өчен үзе бер тарих. Мин гадәттә бик тиз дуслашам. Ләкин ике бер белән мин берничә тиз дуслаша алмадым. Ул да булса, беренчесе химия, икенчесе математика. Менә мин 100% гуманитарий. Әлбәттә, инде хәзер университетта химиядә, математикада юк, ләкин барыбер минем хәлем җиңелрәк түгел, миңа барыбер ял җитми. Шулпан, синең уку турында сөйләгәннән соң чынлап та укуны ташлап ял итәсе килә башлый. Руслан, ярар, син уку турында бернинди лайфхак әйтмәдең инде миңа. Бәлки ял турында булса да әйтерсең. Минемчә, син бу өлкәдә профессионалдыр. Әлбәттә, профессионал. Тик миннән дә ыстырак кешеләр бар. Ә ул безнең Талия. Әйдә карыйбыз. Сәлам, сіңлі татарша уикенд сәхифәсе һәм мин Талия ышандырып әйтә алам. Минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Һәм без бүген Татарстанның Балык башкаласында. Ул да булса Лаеш. Мин сезне бүген Татарстанның иң алга киткән районнарының берсе Лаеш белән таныштырам. Шәһәр атамасының тарихына килсәк, Никнова ел язмасы буенча бүгенге Лаеш шәһәр урынында борынгы татар авылы булган. Тимерлан Болгар җирләрен сиреп, җирле халыкны куып җибәргәч, аңа Болгардан Лаеш исемле корт нигез сала. Корт үз буыны белән Идел буйлап яңа йорт эзләп китә. 150 чакрымнан соң ул Кама елгасының уң як ярында туктала. Соңыннан анда авылның нигезе барлыкка килә. Лаешка 1557 елда нигез салына, ләкин археологик материаллар биредә инде Казан ханлыгы вакытында ук Болгар татар җирлеге булуын раслый. Лаешның беренче торучылары аучылар, укчылар, тупчылар һәм бүтән хәрбиләр була. 17-18 гасырларда шәһәр эре металлургия һәм һөнәрчелек үзәге булып тора. Бөтен ияз өчен мөһим һәм әһәмиятле балыкчылык кәсебе биредә һәр вакыт масштаблы алып барыла. Балык гадәттә акыл һәм муллык символы буларак шәһәрнең һәм өлкәнең гербында да сурәтләнгән. Зәңгәр кырлы геральдик щитлары биредә зур су ресурсларын булуын күрсәтә. Лаешның Кама буенда урнашуы балыкчылык белән генә шикләми. 2017 елда Кама диңгезе бренды астында биредә иң зур пляж ачылды. Беләм, күбегез диңгезне бу елны нәкъ менә биредә генә күрде. Бүген монда кеше күп булмаса да, менә инде 2 сезон эчендә ул җәйге ял хите урынына әверелде. Эссе көннәрдә халык шул дәрәҗәдә күп булган, хәтта күрше урамнар да машина белән тулган. Биредә булганнар Кама диңгезен Кара диңгез пляжларыннан да ким түгел ди.
Loyishning tog'in bir istelikli o'rni Sofiya Pремудрости Божьей соборы. Ул кайчандыр toshdan ясалган eng eski shahar binolarining birsi. Элек собор Троицк чиркәве булган бүген элекеге тора корпусларда китапханә һәм район башкарма комитеты урнашкан. София соборын 1767 елда императрица Екатерина II килгәнче төзи башлыйлар. Әлбәттә, бу шәһәрнең бер өлеше генә әлеге үзенчәлекле район белән тагын да якынрак танышасыгыз килсә, икенче атнаны очрашырбыз. Дуслар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Чөнки яхшы әйбер күп булмый. Оқуды яхшы әйбер булсын инде шулай бит, Руслан. Хәзер инде еш эшлисең. Шулай, дуслар, безнең тапшыруыбыз тиз узган шикелле уку атналарда бик тиз узачак. Инде атна барышында булачак кызыклы вакыйгаларны белмичә калырга курыкмагыз, чөнки безнең тапшыру сезгә һәр вакытта ярдәмгә киләчәк. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Сезнең белән бүген Руслан. Һәм шулпан иде. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш-хуш. Пока.